глобаль жылымы һәм карлык эффекты. Башта мен сезгә бер сорамак эшләдем. Глобаль жылымы нәрсә ул һәм бармы ул, юкмы ул, сез ничек саныйсыз? Бар. Бар, әмма? Нәрсә соң ул глобаль жылымы һәм ничек ул, каян бар, ничек? Без аны сизәбезме, сез сизәсезме аны берәр ничек булса? Кемнең сизгәне бар глобаль жылымы? Мәсәлән, Сизелгәне бармы берәр ничек? кышлар элекке кебек салкын түгел хәзер. Кышлар салкын түгел. Элек салкын иде, кышлар. Элек салкын иде. 40 градус. Мәсәлән, Антарктидада хәзер боз кергән. Шуннан да без аны кысабыз. Мен сезгә бер фото күрсәтергә телим. Менә бу бер бозлык Аляскадагы. Теге русчасында, татарчасында исемен таба алмадым. Инглишчә порточ глейсер. Глейсер ледник, порточ исеме порточ. Порточ дип аталган. Менә 1914 елгы фото һәм 2004 елгы фото. Аермасын сизәсезме? Сизеләме күренә? Менә бозлык бар. Оп китте ул. Отлично булыр. Менә 2004 елда уже монда боз яракка китте. Бозлык уже монда. Не надо нажимать. Бармак белән тимәгез. Экранга тиягәнме? Элек имә бу бозлыкка әле бер 50 ел элек анда экскурсияларны ничек уздыралар. Кешеләр баралар и бозлыкны карыйлар. Хәзер бу экскурсия монда менгәч бозлык күренми, катерга барып катердан кире ягына бара кирәк, шунда аны бозлык күрә. Менә аермасы сиде. Тагын бер нәрсә күрсәтегез. Менә беләсезләр име? Менә бу нәрсә дип атала татарча? Суфи шикерткәй. Ишеткәнегез булгандыр, кайберләрегезнең күргәнегез дә булгандыр. Соңгы елларда суфи шикерткә Татарстанда эшли. Һәм Татарстанда ишеткән бар арча, мен үзем арча тапканнар, арча бит ул Татарстанның төньягында. Менә мин лекциягә әзерләнгәндә укыган идем, фәнни мәкаләләр ничә 48 елда, мәсәлән, 1948 елда, 1770 елда элек, бу суфи шикерткәләренең яшәү ареалының иң төньяк чиге Самара шәһәре киңлегендә була, менә шул Самара. Самарадан төньяктарак суфи шикерткәләр булмаган, 70-60 ел. Быел хәзер Татарстанда бар суфи шикерткәләр. Татарстанда да түгел, менә Тюмень өлкәсендә дә, Себердә дә климат үзгәрә. Аннан менә мондай нәрсә бар. Белмим, күргәнегез бар микән? Бу татарчасын белмим, ничек атала икән. Татарчасы белмим, русча степная дудка. Бу Россиядә яшәүче иң зур шикерткә. Яшелтиста ул бик зур размерда суфи шикерткәнең зур. Степная дудка үзенең теге степ исемен, стептан нидә? Ул көньякта яши, Астрахань, Калмыкия шул якларда, Саратов өлкәләрендә. Соңгы елларда Татарстанда да күренә башлады. Климатның үзгәрүе турында, әйме? Чыннан да глобаль җылыну бар, без аны сизәбез. 74 ничә йөзнең ничә 74 татарча ничек атала? Йөздән 74 меңчә. Соңгы 100 ел эчендә средняя температура безнең җирдә шушы градуска күтәрелгән. 1850 еллардан бирле бу метеорологик күзәтүләр алып барылмаган. Һәм менә 1900 елларга хәтле берничә мең ел эчендә температура үзгәрмәгән. Моны күзәтүләр белән чыгарган түгел, аны теге летниклар буенча да теге тикшерәләр. Соңгы 2000 ел эчендә 1900 елларга хәтле үзгәрмәгән бер температура. Менә соңгы 100 елда менә шул градуска күтәрелә. Һәм моның 3тән 2се соңгы 30-40 елларга туры килә. Менә 70-нче еллардан менә шул үсә башлый. Глобаль җылыну ничек барлыкка килә? Сәбәбе нәрсә ул? Беләсезме глобаль җылыну?
озоновый дыры, тагын нинди фикерлер бар. Парниковый эффект. Нәрсә соң парниковый углерод ярдәмендә ничек барлыкка килә ул? Кояшның нурлары тотылып калады атмосферада. Һәм ул нашел опять-таки электр тогы кебек җылыта башлый. Бәлки шулай. Шуннан да дөрес әйткәндә ике сәбәп бар. Табигый сәбәпләр, естественные причины, һәм антропоген. Антропоген була татарча. Антропоген сәбәпләре анысы шул парник эффектның үсеше. Табигый сәбәпләрдән кояш активлый. Сез беләсезер инде, кояш аның җылы вакытлары бар, сүннәт вакытлары бар, цикллар бар, кояш цикллары, беләсезер. Вулканнар белән бик тәэсир итә. Кайбер елларда зур вулканнар үткәндә, анда күп аэрозоль сажалар чыга, ул тәгәзрәк температураны киметә. Җирнең орбиталь хәрәкәтен үзгәрү, ул гел үзгәреп тора шушы орбитада, аннан соң кояш тирәли тоже үзгәрә, шунда да тора. Тектоник хәрәкәтләрдә аңа сәбәп. Һәм антропоген сәбәп, ул антропоген сәбәп соңгы 100 елда аңа чыгып ул парник эффектының үсеше. Нәрсә соң ул парник эффекты? Мында язылыр бит, маркер? Зәңгәрдә. Парникның нәрсә икәнен беләсезме, диләр? Парник. Парник дигән сүз бар һәм теплица. Сез берәр нинди аерма беләсезме парник белән теплица арасында? Кемнәрнең бакчаларында парник бар? Парник бар, юк? Теплица? Нинди аерма бар дип уйлыйсыз? Яисә алар икесе дә берме? Парник белән теплица. Тимәк бар, име? Анда җылы. Парникта җылы юк. Анда җылы. Ләкин дә су парлары бар. Су парлары. Анда ясалма җылылыктыр теплица. Теплицада дөрес ясалма җылылык. Монда теплица, тепло сүзеннән отопление бар. Отопление булса ул теплица. Җылылык булса. Парникта анда җылыту юк. Парник ул табигый рәвештә җылына. И чыннан да бу ике кешеләр буты, парник диләр, теплица диләр, дөресен кирәк түгел. Парник ул парник, теплица ул теплица. Парник ул табигый рәвештә җылына, а теплица ул җылына җылылык белән. Парник ничек эшли? Әгәр без ясасак берәр парник. Кояш, излучение тепло, нурланышы. Беләсезләр инде, белмисезләр бәлки. Кояш нурланышы ул аны берничә спектрга бүлеп була. Спектр основной ультрафиолет, аннан соң күзгә күренә торган ут, ничек видимый свет, ничек була татарча? Күзгә күренә, шулай язык. Күзгә күренә торган. Һәм ИК, инфракрасный. Башка аннан соң башка ниләр дә бар, но иң зурысы шушы эчендә. Ультрафиолет, күзгә күренә торган инфракрасный. Булар аерыла алсылар аңлатып тордым, длина волны нигә китәчәк. Монда кояшның шушы ультрафиолет күзгә күренә торган инфракрасный, шуларның иң күп энергия күзгә күренә торган һәм инфракрасный җылылык. Менә бу күбесенчә инфракрасный керәмендә. Инфракрасный. Длина волны где-то менә хәзер 400-дән 3000-гә кадәр нанометр. Монда әзрәк күзгә күренә торганда нидә керә 3000 нанометр. Шушы диапазонда керә монда кояшның нурлары.
Шуннан соң монда жер кояш нурлар кергәч жер җылына, температура күтәрелә. Һәм менә бу җирнең җылысы ул уже башка диапазонда күтәрелә. 3000-нән 7000 нанометрга. Менә бу 400-дән 300 нанометрлык нурлар, алар җиңел керәләр. Bu polietilen aşağı ile tereze aşağı. Bu 3000'den 7000'e kadar avar maşar çıra. Avarını polietilen hem tereze çıkarmıyor. Avarını da obrazını выражаясь берелер de iyi kolalar. Şu an göre жылы kire, nurlar kire hem kiri çıkarmıyor. И şundan жылына парник. Ну sizleriniz vardır parnikka kirseniz mesela uramda 10 gradus ile Кыяшлы көндә, парник içine кирсәгез, анда 15 градус булырга мөмкин. Даже 20 градус булырга. Бернинди отопление, бернинди җылылык юктыр. Менә бу үзе табигый рәвештә шулай ителә. Безнең атмосфера, әгәр дә без җир шарын карасак, монда нитәргә булыр икән белмәсәк. Җир шарының атмосферасын карасак, бу бетмәй кырсына. Бетмәй торган булышты. Bu не перманентный вопрос. Или перманентный. А парасы вот whiteboard, белая доска, вот это еще. Әгәр дә җир шарын карасак, җир шары монда гына кичкенә генә. Һәм кояш, һәм монда атмосфера безнең. Менә бу атмосферадагы газлар күбесенчә су, аннан соң углекислый газ, озон да әзрәк парник и һәм метан. Менә алар тоже парник кебек атмосфера итә. Кояш нурлары керә, нурлар җибәрә, бу нурлар атмосфера аша чыга алмый. Шуңа күрә безнең җылылык травында аста. Ол естественно. Мәсәлән, Венерада, Венера планетасы. Анда атмосфера юк. Һәм шуңа күрә бик тиз җылына һәм төнне суына. Бездә атмосфера булгач, ул җылынып тора. Безнең бу шундый парник кебек инде хәзер дисәгез, менә ничек эшли. Менә безнең шу парник дигәндә, монда су болытларда, углекислый газ, озон, метан, ул шул тәгәрәк кебек инде. Җылы керә, ләкин бөтен җылы чыгып китә алмый. И шунда естественно табигый парниковый эффект. Без соңгы 100 елда бик күп әйберләр яндырган өчен, бензин, газ, мазут. Безнең бу углекислый газ, менә бу безнең күбәя концентрация. Һәм шуңа күрә парниковый эффект итә инде. Зурая. Ниткән аннан углекислый газ күбәйгән саен безнең планета җылына, күбрәк су итә, испаряется, суда күбрәк була һәм суда күбәя атмосферада. Су күбәю тагын да күбрәк парниковый эффектка китерә. Тагын метан бар безнең бик көчле парник газы. Метан тундрада күп. Тундра эрегәч парник эффектыннан метан да чыга күбрәк. Һәм метан да күбәя безнең атмосферада. И шулай әкренләп күбәя. Әгәр дә безнең бу 100 елда 100-дән 74 градуска гына күтәрелсә, менә бу 100 ел ахырында санаулар буенча 2 градуска күтәреләчәк. 2 градус бик күп. Парник эффектын машина эчендә дә күреп була. Сизгәнегез бардыр инде, менә кояшлы яз көнендә урамда салкын, ләкин кояшлы машинага утырасыз, машинада эссе. Шулай теге парник машинага керә дә нурлар, алар анда кире чыга алмый, чөнки уже башка диапазонда нурлар.
И нам да bu графикта атмосферада соңғы неше езілі ел тересінде неше тусылы көрсетеді углекислый газдың. Әгер де 1870 елларда аталым дейді мен. 70 елларда концентрация 280 миллион на долю. Это неше километр. 0,28%. Езілі елі. И аннан соң көресіз, 1940 елларда бик тиз югары үсе башлайды углекислый газ. Раз бұл 50 елларда біздің промышленность көбәйә. И хәзерге вакытта уже концентрация углекислый газның 38 дәрежеде. 2000 елда 37 булган. На көбәйә концентрациясы. Ничә әкренләп шулай и там киләсе слайдчик хәзер. Монда бу графикта температура белән углекислый газның бәйләнеше күрсәтелә. Ничә 400 мең ел элек, мәсәлән, монда температура и углекислый газ. Безнең планетадагы шундый цикллар булган. Углекислый газ күбәйә һәм үсә. Менә углекислый газ үскән вакытта безнең температура да зур. Углекислый газ кимегәндә безнең температура да кимия. Бу ничә 400 мең 350 мең ел элек. Менә хәзерге вакытта күрәсез, углекислый газ ничек югары күтәрелә һәм температура да күтәрелә башлый. Сезнең сорау тумыймы, ничек менә бу 400 мең ел элек, 300 мең элек буларны тикшергәннәр, ничек углекислый газның нитә икәнен хәзер сезгә аңлатам. Монда шу графиклар, моны тәрҗемә итәргә кирәк. Татарча шу температура һәм углекислый газның бәйләнеше. Ничек ректал интервью. Моны углекислый газның ничә йөз мең ел элек нихәтлек булуын боз аша, бозлыклар аша тикшерәләр. Антарктидада һәм Арктикага бозлык. Боз үсә бара һәм һәр ел өчен бозда аларның слойлары бар. Һәр слойда углекислый газ концентрациясы. И шул слойлар аша менә без 400 мең ел элеклек слойны карап, андагы нихәтлек углекислый газ булганын карыйлар. Һәм башка матдәләр буенча ничә температураның үзгәрешен дә без аңлый алабыз. Менә шулай без өйрәнәбез. Хәзерге вакытта төрле станцияларда бар. Шу метеорологический станцияларда biz аларны тикшерәбез. Мәсәлән, шу Гавайида бар. 58 елда ясалган станция углекислый газның концентрациясын тикшереп тора. Глобаль җылыну эффектлары. Нәрсә була безнең глобаль җылыну? Беләсездер инде, океан биеклеге күтәрелә. Мәсәлән, безнең диңгез биеклеге күтәрелә. Ул чыннан да шулай күтәрелә. Кайбер илләрдә, мәсәлән, Нидерландыда күтәрелеп бара. Чүлләр безнең кимия. Россиядә чүлләр барлыкка килә. Сез беләсезме? Россиядә чүлләр бар. Мәсәлән, Калмыкиядә чүлләр бар. Чүл ул пустыня. Сахара күбәя, Гоби. Яңа чүлләр барлыкка килә. Һәм тагын бер бик зыянлы эффект хайваннарның үсемлекләрнең яшәү урыны үзгәрә. Аларның яшәү урыннары юкка чыга, кайберләре башка җирләргә миграция итә. Менә без карадык, суфи чикерткә, мәсәлән, ул башка җиргә миграция итә. Буларның миграциясе, менә бу хайваннарның, нимә шу суфи чикерткәләр, ул суфи чикерткә ул хищник. Ул әгәр монда бар килә икән яшәргә, ул башка хайваннарны ашый башлый. Һәм башка хайваннарга, башка мондагы экосистемаларга зыян бирә. Шулай буларның яшәү урыннары үзгәрә һәм экосистемалар үзгәрә. Ул чыннан да зур зыян. Һәм чиста су җитмәү. Бу да бик зур глобаль проблема.
Bizde Rossiyada biz аны сезмейбіз, мәселен, көпкенә Африка илләрендә, Азия илләрендә да ул уже сизелә бу проблема. Чыннан да безнең тегене су әзәя. Бу монда теге иң зур сәбәп нәрсәдән безнең углекислый газ күбәя заводлардан һәм бик күп углекислый газ ТЭЦ тема. Ажына заводлар белән чагыштырганда безнең Россиядә ТЭЦлар, теплоэлектроцентрали или станции, алар бик күп углекислый газ чыгара, чөнки бик күп әйберләрдән бiri. Һәм соңгы 50 елларда менә безнең автомобильләр, алар да бик күп. Хәзер менә зур шәһәрләрне чагыштырсак, безнең углекислый газ машиналар, автомобильләр күбрәк чыгара. Теплоэлектроцентраль караганда. Менә мин статистиканы куйган кабын, мәсәлән, безнең 2015 елда Татарстанда, Казанда алар 8 булган автомобиль һәм теплоэлектроцентраль промышленность. Автомобильләрнең углекислый газ күбрәк чыгара Казанда. Монда иң күп углекислый газ чыгаручы илләр ике ил, ул Китай һәм Америка. Россия белән Индия 3-4 урында. Әмма Американың һәм Китайның күпкә күбрәк Россиягә караганда углекислый газ. Мин монда без Китай буенча юк информация, Америка буенча. Америкада ул бик актуаль проблема. Күрәсездер, 2017 ел, 90 елында карасак, ул бик күпкә үсә Америкада. И шуңа күрә Америкада бик күп программалар хәзерге вакытта программалар күтәрәләр шы углекислый газны киметү өчен. Менә 2050 елга хәтле алар 90 елның уровенен кире кайтарырга телиләр Америкада. Ничек эшләргә телиләр аларны? Менә бу шушы нәрсәләрен продюс electricity efficiently, более энергоэффективность, аннан автомобильләрне алар тагында энергоэффективнырак ясарга тырышалар. Кояш һәм җил энергиясен куллануына бик күп кулланалар алар хәзер. Без дөрес әйткәндә Россиядә хәзер бик артта калган икән. Европага караганда, Азиягә караганда, аннан Америкага караганда бик күп не кулланалар хәзер. Аннан биотопливо деген әйбер тоже ишеткәнсездер. Биотопливо куллану һәм заводларда чыккан углекислый газны тотып калырга фильтрлар куллану. Вот шулар аркасында алар 2050 елга үзгәртергә телиләр. Бу Америкадан түгел, башка илләрдә дә шу программалар бар. Күбесенчә именно Америка. Монда уже әйткәнемчә, шу җил энергиясе куллану, кояш энергиясе һәм автомобильләрне энергоэффективнырак. Без үзебез нәрсә эшли алабыз? Чыннан да біз үзебез, әгәр дә гади халыкны, гади кешеләрне калсак, без ветряной установкалар итә алмыйбыз. Кояш энергиясен кулланабыз. Портативларын кулланабыз, ләкин глобаль рәвештә без аны үзгәртә алмыйбыз. Без үзебездә килгән нәрсә эшли алабыз. Нәрсә эшли алабыз без үзебездә килгән. Нинди фикерләр бар? Велосипедка күчәргә. Бик яхшы фикер, дөресендә велосипедка күчәргә. Таным фикерләр. Общественный транспортка күчәргә. Общественный транспортка күчәргә. На Европада ул теге хәзер общественный транспорт һәм велосипед ул теге приоритетный направление. Анда зур шәһәрләрдә кешеләрне максимально машинага утыртмау программалар ясыйлар.
Анда Европада машина куллану бик кыйммәткә төшә.